Баянчылар кызларның йөрәген ничектер яндыра белә. Мин уялам, оялчанрак. Кайбер чакта бер чыгуга миллион була. Миңа ул җитә. Сәлам, минем исемем Айдар Сәләхов. Миңа 28 яшь. Мин Татарстанда, Алабуга шәһәрендә туып үстем. Бүген көндә Мәскәүдә яшим. Музыкант, композитор, баянчы булам. Бәләкәй чактан ук миңа 2 яшь булганда гармунда уйный башладым. Авылда күреп алгач, уенчык гармунда иргә кирәк. Шуннан соң инде музыкаль школага кергәч, баянга күчеп, менә бүген көнгә хәтле мин баянны сайлап алдым. Ул әти-әниемнән килә. Мондый дигәндә музыкага гашыйк булуым. Әтием баянчы, абыем да баянчы. Безнең гаиләдә менә баян, гармунга гашыйк булу менә шушы әби-бабайлардан бара. Аккордеонның уң ягында клавиши, баянның уң ягында сәдәфләр дирәк кирәк татарча. Гармунның аермасы бар. Гармун размеры белән дә бәләкәйрәк. Һәм бик төрле көйләрне уйнап булмый. Үзебезнең милли көйләрне татарча булса. Шулай аеру бик зур. Баян белән аккордеонда классик әсәрләрендә шуңа күрә мин баянны выбрал. Инде әгәр дә беркем дә чакырмаган булса, бәлки мин үзебезнең Татарстанда булган Чаллы яки Казан консерваториясына, колледжларына керер идем. Чакыру булгач, мин Мәскәүгә юл тоттым, чөнки анда профессорлар да бик көчле диргә кирәк. Шуның өчен Мәскәүгә 15 яшьтә барып, башта колледжны бетерәм. Аннан инде зур уку йортларына кереп, Гнесинка исемендәге музыка институтын бетерәм. Бүген көндә Instagram, төрле челтәрләр, әйтим инде, YouTube дисеңме, Facebook аралаша торган соцсетлар бар. Шуның өчен Татарстаннан бик күп кеше миңа яза, минем концертларны бик көтеп алалар. Инде дәресләрдә бирәм күбесенә импровизациялар буенча. Шуның өчен әле бит без поколение турында әйтсәк, инде яшь поколениелар күбесе беләләр. Шуның өчен мин бик шат. Үзем дә бик аралашырга рәхәтләнеп торам. Шуның өчен теге заслуженный артист буларак или народный артист булмасам да, танучылар бик күп әйтәсе килә. Россиядә музыкантларга гына түгелдер инде ул. Хәзер әйтергә музыкантларга гына түгел, чөнки мин актерлар белән дә күп аралашам. Гомумән әйткәндә, культура кешеләр белән. Культура әзрәк читтәрәк, шунысы кызганыч, чөнки театрларда да күп яшьләргә урын җитми. Менә андай проблема бар. Музыкантларга уку йортын бетерәләр дә, аннары чит илгә чыгып карыйлар, 1-2 концерт уйнап карыйлар. Шуннан соң тукталып калу бар менә күбесендә. Әйтәсе килә, проблема бар, әмма һәр кешедән үзеннән тора. Менә шул ук теге Татарстанда мине белмиләр дип, или бүтән җирдә белмиләр дип кенә утырсаң, берничектә үзеңнең иҗатыңны күрсәтә алмаячаксың бер каяда. Бүгенге көндә гармончымы, бизнесменмы, син баянчымы, скрипачмы, акча эшли аласың любой җирдә. Син ничә акча эшлисең? Төрлечә була. То густо, то айына, әйтик, кайбер чакта 300 дә була, 200 дә була айына. Миңа ул җитә.
Кайбер чакта бер чыгуга миллион була. Ну, шулай да булырга мөмкин. Төрле проектлар бар. Но более стабильно шулай. Бүгенге көндә музыкантлар, композиторлар күбесе өйдә утыра. Әле хәзер ачылды, Аллага шөкер. Моңа да карамастан, тукталып калу дигән әйбер юк күбесенең. Шуңа күрә әйтәсе килә, онлайн булса да, менә мәсәлән, бүген минем видео җибәрәсе бар Кытайга, анда булачак фестиваль зур. Ул фестивальдә мин үземнең 90 минутлык концертымны җибәрергә тиеш видео ясап. Шуның өчен эш тукталмый һәм чит илдәме, Татарстандамы, халык, мин кеше бит инде ул барыбыз да бер. Шуңа күрә аралаша беләсең икән, син кайда гына булмасаң, чынлап та әйттек бит менә үзебезнең Инстаграмнар аркылы аралашып була. Шуның өчен нет границ абсолютно для развития. Әлбәттә, мин элегрәк инде конкурслар Германия илләрендә, Италия, Россиянең күп төбәкләрендә, Кытайда. Мин татар кино уйнамыйча калдым. Әле конкурслардан башланган. Мин бит башта классик әсәрләрне уйнап бетергәч, әлбәттә, үзебезнең милли татар булган көйләрне уйнамыйча калмыйдыр. Хәзерге вакытта да Кытайда менә булган 18нче елны бик зур концерт минем төрле шәһәрләрдә, Кытайның Монголия шәһәренә дә барып җиткәнем, театрда булды концертым. Безнең татар көйләре бик охшаш, ирландский, мәсәлән, китайский, күп көйләргә бик охшаш, әмма безнең аерма бар моңда. Моң ул инде теге Әби бабайлардан килгән әйбердер инде. Ул булай гына менә җырчыларны гына карасак, үзебезнең Илһам Шакировларны, аларның бит нотадан өйрәнелеп җырлаган әйберләр түгел. Бар алың әсәрләре языла нотада, әмма композитор барсында биреп бетерә алмый. Әгәр дә уйнаучы, җырлаучы күңеле белән әгәр дә тоеп шушы җырны башкара алса, инде менә шуның турында бара сүз. Татар көйләрен бәләкәй чактан ук уйнагач, җырлап үскәч, анысы инде аның ежедневно дигәндәй көн саен күп яңгырый, әмма татар көе инде ул барыбер үзебезнең халык өчен. Аны чит кеше дип түгел инде, чит кеше бүтән илләргә аны аңлатып бетереп булмаячак. Шул ук Кытай музыкасында, Америка музыкасында үзебез джазны уйнаган булабыз, әмма ул безгә бик якын түгел, ничек кенә теләмәсәк тә. Шуның өчен күп кешеләр яза, уйнагыз әле сториска, куйгыз әле үзегезнең булган татар көйләрегез, аранжировкаларыгызны. Мин бик яратып салып куям Инстаграмга, чөнки миңа калса, мин әйтеп киттем, нинди генә көй уйнамасам да, нинди генә жанрда уйнамасам да, барысы да миңа якын. Минем андай теге бүленү юк жанрларга да, музыкага да. Шуңа күрә татар көйләре минем Инстаграмда бар, аны табырга гына кирәк. Стильләрне мин жанрларны бүлү әйтеп киттем инде юк, чөнки балачактан ук мин инде 3-4 яшьләрдә садикка киләдер инде, уйный башлыйдыр инде Титаникны, мәсәлән, музыканы, кинодан. Гармунда, менә шушы үземнең беренче уенчык гармунда. Төрле кинодан булган, телевизордан нәрсә ишетелгән рекламада, татар көйләрен уйнап. Шуңа күрә миндә ул менә әйтмәс идем мин. Классик кына, джаз буенча гына чакыралар мине. Вы можете джаз играть? Конечно. Классик әсәрләр кирәк икән уйныйм. Шулай ук үземнең композиторский әсәрләр менә хәзер бик яратып тыңлыйлар, мин бик шат. Бер генә жанрда уйнап утырсак, без инструментны да, музыканы да алга җибәрә алмыйбыз, алга күрсәтә алмаячакбыз бүтән возможностьларны музыканы. Әйтергә кирәк, безнең баян ул теге урысча телдә ограничен, чөнки элегрәк
Туйларда, төрле теге бәйрәмнәрдә генә чыгыш ясый торган булганнар, баянчылар, гармончылар, җырлата торган булганнар. Миңа калса, баянчылар беррәттән пианистлар белән, скрипачлар белән шул ук бүгенге көндә возможностьлар күп. Электронная музыка, акустическая музыка, любой проектларга баянны яңгыратырга була. Чөнки аны уйнаучылары гына булсын, теләүчеләре генә күбрәк булсын. Теләүчеләр бик күп. Мин аралашам яшьләр белән, үзләре дә көйләр язарга телиләр. Менә шул уку йортларында яшьләргә күбрәк возможность бирсеннәр. Аларның сәләтләрен күреп алсыннар, укытучылар, профессорлар. Чөнки алардан да композитор да булырга мөмкин, аранжировщиклар да булырга мөмкин. Күп кенә баянчылар бетергәч уку йортларын яки ансамбльгә кереп карыйлар. Озакка бармый эш. Ул теге эш формасында үзенең теге әйтик инде творчествосы түгел, менә ниндидер шундый ограниченный форматка калалар. Ул бүгенге көнгә хәтле бар әйбер, чөнки бүгенге көнгә хәтле менә күбесе сөйлиләр. Гармончыны әйтә алмыйм инде, баянчылар күп кызларның йөрәген ничектер яндыра белә. Миңа калса, ул инде күбрәк элеккерәк, менә авылларда ничектер итальяннар белән, гармоннар белән килгән аралашу ниндидер булган. Чынлап та хәзерге көндә безнең күбрәк интернет аша танышу, анда гармон белән килеп булмый. Күбрәк кешеләргә аралаша белергә кирәк. Бәлки авылларда гына түгел, гармоннар белән, баяннар белән чыгып, уйнап та күрсәткәч, бәлки чынлап та чын мәхәббәт тә булыр кешеләрнең. Мин үзем әкрен генә шулай итеп музыка гына, классикта гына түгел, төрле әсәрләр уйнап, үзем дә уйлап чыгара башладым көйләрне, поп музыкага күчтем әкрен генә шу баянда. Шуннан соң аңлап алдым, баянда теге бер генә көй уйнап утырып булмас. Әйдәле теге яңалык кертеп, ничектер баянны үстерергә дип омтылдым. Шуның өчен үземнең методиканы мин инде күбрәк импровизация буенча миңа киләләр дәрескә укучылар, төрле жанрларда уйный белергә кирәк. Баянда төрле көйләрендә уйный белергә кирәк. Минемчә шул яңалыктыр миңа. Минем баян 16 килограмм. Фестивальләрдә кайбер режиссерлар миңа әйтәләр: "Стой лучше, стой лучше". Була 5-10 минут. Уйнап торасың. Уйнарга да кирәк. Әле үзеңнең современча, үзеңнең уйлап тапкан методикаң белән уйнарга тиеш. Әгәр син күчеп китәсең икән, ансы уже синең йөзең түгел. Шуның өчен 10 минут максимум. Утырган килеш бүген менә 90 минут уйныйм. Кумирлар бик күп, мин кумир дигән сүзне бик аңлап бетермим. Шуңа күрә күп кеше белән соклана белергә кирәк. Теге Бах, Чайковский, Майкл Джексоннар гына, или безнең Илһам Шакиров гына дип түгел. Эзләп табырга кирәк. Әллә нинди неизвестный музыкантлар бар, белми торган музыкантлар бар. Аларның талантын күрә белергә кирәк. Аны мин контролировать итә алмыйм. Әгәр дә ул чыга икән, инде күзләр дә йомыла. Без бит инде жан белән уйныйбыз. Күңелдә булган әйберне кертеп теге сөйләгәндә дә шулай ук. Әгәр дә без хисләнеп, чынлап та шагыйрьләр без матур сөйли белә. Бик аларында карасаң, ул бер генә однотонны сөйләп утырсаң, теге узак тыңлап булмый аны. Шуңа күрә музыкант ул актер шикелле булырга да тиеш.
теге кемдер әйтә бии дә белергә тиеш әле. Чөнки мин әйтмим, аккордеон белән чыгып сәхнә буенча фонограммага сикереп йөрү ансы турында әйтмим. Музыкант, әгәр дә менә миндә инде ул шулай күптәннән мин аны күрмим үзем. Теге видеодан гына карыйсың, нишләп булай битне шулай эшләгәнсең инде, нишләп шулай аны бит музыканы тигез генә матур гына итеп утырып та карап уйнарга була дип. Төрлесе бар. Мин уялам, уялчанрак. Мин мәктәптән китер алдыннан күп үзебезнең Татарстанда яшәгән кешеләр белән аралашкан идем. Бөтенесе миңа әйтәдер, күбесе әйтәдер, в Москву едешь и забудешь язык, приедешь и не будешь разговаривать. Күп кешеләр киткән чит илләргә, Мәскәүләргә сагынып кайталар үзенең туган телен. Миндә дә ул, Аллага шөкер, калды, чөнки әйтергә кирәк, әти-әнидән инде ул воспитаниедан килә торган әйбер. Әмма үземне чиста татарча сөйләшәм дип әйтә алмыйм. Тырышам. Татар телендә гаиләдә сөйләшергә, апам белән, абыем белән дә сөйләшәбез. Абыем минем Мәскәүдә, без аның белән очрашсак та, телефоннан да бергә татарча сөйләшәбез. Шулай әйтергә кирәк, Мәскәүдә күпме татарлар бар. Сөйләшәсе бик килә, бөтенесен дә өйрәнәләр. Үзебезнең Татарстанга, Казанга кайтып, күбрәк урыс телендә сөйләшәбез үзебезнең татарларыбыз белән. Инде бик яхшы булыр, әгәр дә үзебезнең телебездән уялмасак, сөйләшсәк, аралашсак. Мин инде үзебезнең җырларыбыз турында әйтмим, үзебезнең гореф-гадәтләребез турында әйтмим. Барсы да безне якынлаштыра, туганлаштыра. Шуңа күрә миңа менә шул яктан үзебезнең телебез, татарлыгыбыз, мин шуңа күрә мин бик яратам, шуңа күрә мин онытмадым.